Казаннан 600 шақырым ераклыкта урнашкан Иске Кулатка районында 14 татар авылы. Муса авылы шуларның иң борынгыларының берсе. Безнең авылыбызга Иван Грозный вакытыннан башлап килгән булганнар җиде ир кеше. Шул җиде ир арасында берсенең исеме Муса булган. Шул Муса абыймы, бабаймы, аның исеме белән, может, ул организаторлары булгандыр. Вот Муса авылы дип, Мусаның авылы дип безгә Масиевка дип дальше әтеп киткәннәр инде. Ни кызганыч, авылда кеше саны еллап түгел, айлап кими бара. Күптән түгел генә авылда мәктәптә ябылган. Авылда яшьләр калмады. Ират нидән аша узы? Bir үй аша ызбалар ябылган тора. Школ бетти. Ну тагын ябарга торалар почталарны, ниләрне. Безнең Масиевка авылында 346 кеше яши. Безнең тора торган өйләр 206. Пенсионерларыбыз 155. 55 инвалидларыбыз. Авыл мәчете имам хатибы Кәбир ага Азизов сүзләренә караганда, Муса авылы әлегелектән укымышлы булган, мәчетләре янында мәдрәсәләре дә эшләп торган. Картлар сөйләү буенча үч мәчет безнең авылда булган. Безнең Әббәс хәзрәтебез булган ул вакытны. 3 мәчет төзеткән, өчесендә дә мәдрәсә булган. Безнең авылда бик зур булган, 1200 йорт булган вакытында. 3 мәчеттә шыгырым тулы шул вакытны шәкертләр укыткан. Пенза якларыннан килеп безнең авылга шул безнең Әббәс хәзрәттә укыганнар. Анда муллалар, шул моннан укып киткән муллалар күп авылларда мулла булып хезмәт иткәннәр. Кәбир аби мәчеттә намазлар укыту, мәҗлесләрдә катнашу белән генә шикләнми, өйлә намазы алдыннан халыкка дин, милләт, гаиләдә бала тәрбияләү кебек авылдашларын кызыксындырган темаларга вәгазьләрдә сөйли. Баланы җәмәгать ул тудырып, нигенә кутылдым түгел, баланы тәрбияләргә кирәк иң беренче. Ана кеше тәрбияләүчегә бала тапкачтан. Шуның өчен ата кешегә дә ул баланы икәүләп, әниле, әтиле тәрбияләп үстерергә кирәк. Иң беренче дини тәрбия бирергә кирәк. Аллаһ сүзен, бисмиллах сүзен өйрәтергә кирәк җәмәгать. Шуның өчен җәмәгать ал баланы да үстергәндә дә халал мал табып, халал ризыклар белән генә тукландырырга тырышырга кирәк. Әйткәнемчә, авылда яшьләр бик аз, эш булмаганлыктан булганнары да читкә китеп торалар. Гомер буе колхозда эшләп, лаеклы ялга чыккан Рәсима апа Җәләлдинова гаиләсендә дә 6 бала, 3 кыз һәм 3 малай үсә. Ни кызганыч, бүген барысы да читтә яши. Әлхәмдүлилләһи, 6 балам да бик тәртипле, касы юрист, касы сугыш, Афганистанның сугыш иченнән катты, бүген дә отличник премиялар алып эшли Сызран төбендә. Кайчандыр гөрләп торган авыл урамнарында бүген тынлык. Элеккеге колхоз идарәсе, мәктәп янында да хәзер кеше күренми. Сирәк кенә кибеткә яисә мәчеткә намазга баручы картларны санамаганда. Моңсу да күңелгә дә авыр. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин манзара тапшыру өчен.